Сәлам, дуслар! Сезнең белән Фәридә. Бүгенге дәрестә җыштырганда кулланыла торган фигыльләрне һәм исемнәрне карап үтәрбез. Җыштыру, чистарту күбебез өчен ял көннәрендә һәм гомумән көндәлек тормышта эшләнелә торган төп эшләрнең берсе. Һәм шуңа күрә дә инглиз телендә әлеге сүз тезмәләрне, сүзләрне карап үтсәк, файдалы булыр дип уйлыйм. Башлыйк. Өйне чистарту дигәндә, иң беренче чиратта clean фигылен кулланабыз. Мәсәлән, clean the floor. Идәнне чистарт. Clean the wall. Диварны чистарт. Clean the window. Тәрәзәне чистарт. Икенче фигыль sweep. Сиберу дип тәрҗемә ителә. Идәнне сибергәндә сиберке белән сиберәбез һәм инглиз телендә сиберке broom дип атала. Идәннәрегез ныграк чиста булсын өчен, кулга швабра алып, аны бераз порошоклы суда юешләтеп, идәннәрне юасыз. Инглиз телендә швабра сүзе һәм швабра белән башкарылган процесс, ягъни идән юу, mop сүзе белән белдерелә. Һәм әлеге сүз, mop сүзе исемдә, фигыльдә була ала. Мәсәлән, mop the floor with a mop. Идәнне швабра белән ю. Киләсе фигыль vacuum. Тузан суырту. Белгәнебезчә, тузанны тузан суырткыч белән суыртабыз. Һәм инглиз телендә тузан суырткыч шулай ук vacuum дип тәрҗемә ителә. Һәм бу яктан инглиз телендә нык җиңел, ягъни кайсы бер исемнәр һәм шушы исемнәр белән башкарылган процесс яисә хәрәкәт бер сүз белән белдерелә. Мәсәлән, vacuum the floor, carpet with a vacuum. Идәнне яисә келәмне тузан суырткыч белән суырт. Өченче фигыль wipe. Сөртергә. Мәсәлән, wipe the table with a cloth. Чүпрәк белән өстәлне сөрт. Wipe сүзенә бәйле wipes дигән исем дә бар, һәм ул салфеткалар дип тәрҗемә ителә. Киләсе фигыль scrub. Әлеге фигыль нык юу, кырып юу дигән мәгънәгә туры килә. Гадәттә без кафельне, плиткаларны һәм ваннаны кырып юабыз. Әлеге эшне башкарганда без щеткалар кулланабыз. Щетка инглиз телендә brush яисә scrub pad дип атала. Мәсәлән, scrub the tiles with a brush. Плитканы щетка белән кырып ю. Һәм бүгенгә соңгы фигыль dust, тузанны чистарту. Һәм тузанны чистартканда махсус җайланма кулланабыз. Ул инглиз телендә duster дип атала. Мәсәлән, dust off the table with the duster. Тузанны өстәлдән тузан суырткыч белән чистарт. Бу дәрестән соң чисталык ул иманның яртысы дигән гыйбарә уйга килә. Шуңа күрә, дуслар, йөрәгегез, уй-фикерләрегез, нигезләрегез пак булсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк, сау булыгыз.